Мәсетле авыл бәхетле тиюдәре хак. Унлар кабиләһе башкортлары төяк иткән упкан күл авылы халкында һич шикһеҙ ырыҫлы тиергә мөмкин. Аҙан тауышына һыуһаған йөрәктәрҙе ниһайәт тынысландырып, күркәм ауылдарын тағы ла йәнләндереп, сафлыҡҡа сорнаған мәсеттәренә быйыл бер мөсәл. Йыйнаҡ ҡына ғибәҙәтханаға ҡайһы тарафтан ҡараһаң да, иман нуры сәсеп балҡып тора. Ауылдың йөрәге хәҙер ошонда, мәсеттә, иман йортоның төҙөлөшөнә күп көс һалған. Асылғас та имам хатип вазифаһын үҙ өҫтөнә алған Ғабделәхәт Ғалимхан улы Суфиянов. Аллаһ юлына күп кәртәләр, ауырлыҡтар аша килә был ағай. Йөрөр һуҡмаҡтары ла башта йән төйәгенән бик йыраҡта була. Ғабделәхәт хәҙрәттең фәһемле яҙмышы хаҡында Башҡортостан киностудияһының талантлы режиссеры Вилүрә Иҫәндәүләтова «Тәүбә» фильмында бәйән итте. Иман юлына ауыр һынауҙар аша килгән хәҙрәттең яҙмышы китап яҙырлыҡ шул. Иң мөһиме, тәҡдире Аллаһтың рәхмәте менән бәхет яғына ыңғайлаған. Тотҡонда да алырға тура килер икенде. Бер ҡулымда приговор оправдательный, бер ҡулыма бирәләр 11 йыл срок. Башта оправдали, шуна срок бирәләр. Но мин бер кемдә әйтмәйем, алхамдулилlah, бу Аллаһның рәхмәте. Һәм шушында миңә Аллаһ Тәғәлә җиңеллек бирде менә шул вакытта. Именно шул вакытта бирде җиңеллекне, һәм күңелгә шундай нәрсә килде. Шу сорауларга җавапны эзләп тотсаң тәмле була. Тәмле тауып, һәм инде үзем шулай укырга язарга, менә шунда Аллаһ Тәғәләнең аны тәфсирләп тагында әйтеп булмай, беренчелектә шунда инде шу районда мәсҗид төзергә насип итте. Иң беренче ният. Бысрак уйҙарҙан һаҡлана. Ана шул иң беренче ният. Ниятым минем монда ҡайтып, мине үземә үй салырға, нәрсә, мин аңлы ниятым булмады. Мин бер кешене булса да чаҡырырға исламға. Бер кешене булса да минең ниятым шулай. Бу ауылда 22 йыл айырылып тордом. 22 йыл. Мине хатта ҡайсы онотоп бөткәндәр, туғандар бар. Андый да. Шундай период. Хәләл ефетең дә рухташ һәр башланғысыңа ҡанат ҡойоусыларҙан булһа, ырыҫлы миҙгелдәрең ишәйгәндән ишәйә. Ғабделәхәт ағайҙың шундай терәк таянысы бар. Ул мөғәлимә, Аулаҡ өй фольклор ансамбленең мөнәжәт буйынса етәксеһе, һөйкөмлө һәм әһәләтле Зөлфия абыстай. 11 йылда мәсҗитебез салынып бетте, ачылды. Шуннан инде Аллаһның рәхмәте белән башта 3 кызлар уҡыттым, 3 ҡыз уҡыттым башта. 2 йыл шуннан инде, 14 йылдан башлап, беренче уҡытыусылар булды. Шулай итеп, быйыл 8 йыл инде Аллаһның рәхмәте белән ошо мәсҗитебездә уҡыйбыз, уҡытабыз. Аллаһ Тәғәләнең барлығы берле ғақида фәнен, шул мине мәдрәсәдә нәрсәләр уҡыттылар. Әз генә барысын да бирергә тырышам инде шушы. Иң беренче без ғақиданы өйрәнәбез инде. Ғақиданы көндә ҡабатлайбыз. Ул бит инде иң зур безнең основабыз инде. Шуннан инде Ҡөрьән уҡыйбыз. Әз генә инде пәйғәмбәрләр тарихы турында да, әзрәк хәдисләр шунда барысын да әзләп өйрәнергә тырышабыз инде. Аллаһның рәхмәте белән инде. Менә быйыл тагын яңы шәкертләрем булып ята. Алар белән икенче атнада уҡырга башлайбыз. Мин һәр вакыт дингә килгән, Ҡөрьән уҡырга өйрәнгән кешеләрдә һәр вакыт көнләшеп, ак көнләшеп була, соҡланып ҡарайым. Менә безнең авылда юҡ. Менә мин дә йөрөрөм уҡырга, мөмкинчелек дип үзебез эшләйбез бит инде. Аннан ана пенсияға сыҡҡас шулай, Аллаһның рәхмәте белән безнең ауылдан сыҡҡан Рәдис Акбиров дигән егетебез менә көс салып, шушы мәсҗитне башлап ебәрделәр. Хәзрәтебез менә җәмәғәт алды. Ул мөғәллимәбез булып китте, Мөхәммәдия мәдрәсәсен бетерде. Безгә бөтен юллар да асылды. Без бик шатбыз. Менә беренче нәмендә аның җыйган уҡыусыларыбыз 5 кеше бетердек, 5 кеше без уҡытыусылар идек инде, менә шулай иттереп дингә килеп, менә 8 йыл тырышабыз. Ғабделәхәт хәзрәт ҡайтты һәм мин аңарга уҡырға йөрөй башлайым. Мин аның артынан эйәреп йөрөп хәрефләр өйрәндем. Әкрен генә уҡырға өйрәнеп, үземә хәзрәттән өйрәндем. Тәҗвид ҡағидасын Зөлфия абыстай өйрәтте инде. Әлхәмдулиллаһ, шөкөр, уларга бик рәхмәтлебез. Аннан әкрен генә үземнең белгәнемне кешегә өйрәтәсем килде. Бүлешәсем килде үземнең белгәнем белән. Әлхәмдулиллаһ, шөкөр, әз генә җайлап кына үткән елны 10-11 яшьлек балалар җыйып инде. Әлхәмдулиллаһ, шөкер, шул балаларга бик рәхмәтлемен, бик яратам мин аларны. Әкрен генә хәрефләр өйрәнә башладык.
Быйылгы сыйылны инде тәҗидкә кереп барабыз. Әкрен генә, җайлап кына, майлап кына, сыйпап кына, куана, һәр берсенең аркасыннан сыйпап, башларыннан сыйпап, рәхмәтләремне укып, Аллаһка рәхмәтемне әйтеп, шушы балаларга үземнең белгәнемне бирергә тырышам. Балаларга белем бирдем. Әлбәттә, ул вакытта 70-нче еллар 68-дә килгәнем инде мин. Дин мондай кеше түгел иде әле. Менә шуннан тормышка чыктым бу авылда. Бергә гомер иттек инде. Минең кайнам дини иде. Менә мин һәр вакыт аңарга карап көнләшәйдем. Мин дә менә шулай намаз укырга өйрәнсәм иде дип. Менә әлхәмдүлилләh шөкер, пенсиягә чыккач, укырга килеп мәчеткә, менә шу абыстайыбыз минем элекке укучым, ул безгә хәреф өйрәтеп, мин һәр вакыт аңа көлеп әйтә идем. Менә кайчандыр мин сине укыта идем, хәзер син мине укытасың дип. Өйрәндек. Башта авыр булды әлбәттә, булмас дип уйлайдык. Әкрен генә менә кирде башка. Хәзер шатланып Коръән укыйбыз. Кайбер кеше әйтә, мин кеше укытырга җыенмыйм, мин үзем өчен генә укыйм. Әйтәм, алай әйтергә ярамый. Без бит гыйлемне алгач, аның закатын түләргә кирәк. Бөтен нәрсәнең закатын түләргә кирәк. Закатын түләр, мин гел дуга кылганда да әйтәм, закатын түләрсәк иде дип. Инде күбрәк шәкертләр булсын иде инде. Әле инде кайда барсам да инде кеше иң беренче әйтәм, бу шагыгызны ничек уздырасыз? Әйтәм, намаз укымайсызмы шулай? Әйтәм, укырга кирәк уйламайсызмы? Хәреф. Менә шулай итеп һәр вакыт беренче сүзем кешегә шулай. Инде ул безнең авылныкы булмаса да, хәзерәк возможность булса инде йөреп барып, нәрсәдер уйлатырга тырышып инде шунда аскында менә район центрда тоже барлар инде беренче. Менә шулай итеп кемгәдер нәрсәдер уйлатасы килә инде нәгать. 36 ел сатучы стажы белән пенсияга чыктым. Но мин пенсияга алдан 3 ел алдан киттем. Чөнки магазинда басып торам, хәрәм сатыла, государственный магазинда эшләдем инде. Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирде, укырга барырга да ярдәм бирде, акчасы да табыла, кешеләре ярдәм бирә. Менә бүтән яклап Аллаһ Тәгалә ярдәм бирде, шулай итеп җиңел итеп укыдым. Өйдә бит инде мал да бар, хәзрәт комбайнда да эшләй. Мин шулай итеп бөтенесен дөньяны көтеп тора. Мин шулай итеп кайтам наша Ходаның рәхмәте белән барысы да җайлы булды. Аллаһның рәхмәте димен инде менә хәзрәт белән безне Аллаһ Тәгалә очраштырды. Менә быел 12 ел тула. Бүгенге көнне шуңа күп информация күп. Информация күп кеше өчен. Мәчетләрдә төзелә. Бик күп. Мәчетләр төзелә, бөтен нәрсә бар. Барысы да нинди условиялар. Менә ниндидер менә торам нашу туктаганлык. Ола менә мәхәлләдән үземнән мәхәлләдән бара бара, алхамдулилlah, бара. Халык ниндидер көтә нәрсәдер, ниндидер бер төрле положение. Йоклаган положение. Не хурлап итеп әйтмәйм, просто анализировать итәм. Онан сыгу юлы. Нәмәлә күрә? Чыгу юлы беренче дуга инде. Дуга. Беренче дуга, иң көчле беренче дуга һәм тырышлык, әлбәттә. Аралашу. Ни өчен дисәк, мәхәлләнең эше өчен имам. Тәгаенләнгән имам. Олай беренче бит хадис бар. Беренче җәһәннәмнең уты да кабынып китсә галим белән. Мондай кичеш. Шуның өчен дә имамнан сорау күп. Мин иң беренче гаепле итәм үземне. Монда халык görмәй икән мин үзем. Шуңа моңа бүтән җәмгыятькә гаеп. Бөтенебездә монда. Бер кешене әйтәм, шуның өчен монда бу философик якта карасында, булай карасында төрле яклыкта бер нәтиҗәгә киләсең инде. Әлбәттә үзең белән эшләү. Авылда күп түгел, нибары 400 самаһы кеше яшәй. Кескәй генә булһа ла, Упкан күлдең мәчетендә тормыш кайнай. Мусулмандар Коръән укырга өйрәнәләр, ислам нигезләрен үзләштерәләр. Рух яңгырышта күбрәк гүзәл зат катнашалар. Ихласлыкка таба насылган юлдары өҙөлмәһен ине. Алдары артабанда нурланып, матур сифаттары һәм гамәлдәре ишәеп, үзара ихтирам илтифатта ярдәмсыл булып, тату һәм бәхетле гомер кисерһендәр. Иншаллаһ рахман.